Hayırlı erте, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Игелекле эшләр дәвам итә. Саба районының Юлбат авылы җирлегендә яшәүчеләр окоп шәмнәрен күпләп ясап, махсус операция зонасына озаталар. Яз бәйрәменә лаеклы бүләк. Сөембикә журналы хатын-кызлар бәйрәменә күңел җылысын кушып дигән бушлай акция уздыра. Минем жанда галәм яши. Аның язмышы да, иҗаты да әйтерсеңләр тоташ бер җыр булып җырланды. Факил Сафинның Чаллыда узган юбилей кичәсеннән махсус репортаж. Казанда киләчәк уеннары дәвам итә. 3 мартка кадәр катнашучылар үзләрен виртуаль һәм спорт мәйданчыкларында сыный. Ярышларны тулысынча инновацион дип атарга мөмкин. Спорт, фән һәм технологияләргә нигезләнгән масштаблы спорт вакыйгасы. Дөньяның 100 иленнән 260 команда һәм 2000ннән артык спортчы катнаша. Ярышлар 3 мартка кадәр дәвам итә. Казан Экспода киләчәк шәһәре ачылды. Шул уңайдан бүген кунаклар һәм шәһәр халкы бирегә чакырылды. Анда югары технологияле күргәзмә урнаштырылган. Киләчәк уеннары белән якыннанрак танышырга, кайбер спорт төрләрендә үзеңне сынап карарга мөмкин. Мәйданга керү ирекле. Казан Экспога электричкада яки шаттлда барып җитәргә мөмкин. Алар Җиңү проспекты метросыннан иртәнге 9 яртыдан кичке сәгать 7-гә кадәр йөри. Соңгы арада окоп шәмнәр ясау активлаша башлады. Әлеге шәмнәрне махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләр куллана. Алар 7-8 сәгатькә кадәр җылылык бирергә мөмкин. Саба районы халкы фронттагыларга ярдәм әзерли. Окоп шәмнәр ясау буенча аеруча Юлбат авыл җирлегендә күп эш башкарыла. Толырак алдагы язмада. Саба районының Тенеки авылында яшәүче Фидаил Хисамиев иң беренче окоп шәмнәрен үз хуҗалыгында ясап карый. Соңыннан Юлбат авыл җирлегендә авылдашларына мөрәҗәгать итә. Барысы да аның фикерен күтәреп ала. Авыл халкы да күтәреп алды бу фикерне. Парафинга инде акчалар җыеша башладык, шулай инде мөрәҗәгать иткәч инде яшь җегетләрдән дә ярдәм булды. Алар да эшлибез дип кенә торалар. Моның битендә шәмнәрне ясау гына хикмәт түгел, аның битендә җегетләргә дөрес иттереп, кирәгенчә шул барып урнашу да кирәк бит инде. Эш 2 сменада алып барыла. Әле шушы көннәрдә генә 2 тонна 700 килограмм парафин кайтартылганнар. Юлбат авыл җирлегендә яшәүчеләр тарафыннан шушы көнгә кадәр 5000ннән артык шәм фронтка озатылган. Махсус хәрби операциядә катнашучылар да еш кына окоп шәмнәрен сорап мөрәҗәгать итәләр. Әмма бу егетләр шәм ясый башлаганнан бирле Фидаил Хисамиевның иң зур ярдәмчеләре. Һәрбер эшне бүлеп эшлибез. Кемдер картон кисә, кемдер тутырып бара, кемдер банка кисә, банкаларны рәтләп бара. Берничә кеше инде парафин рәтләп тутырып бара. Сугыштагы троертный авыйма үзебез ясаган шәмнәр дә барып җитте. Аларга именной посылкалар җибәргәч, рәхмәт хатлары язып җибәрде инде. Юлбат авыл җирлегендә яшәүчеләр бөтен күңел җылыларын биреп, гуманитар ярдәм туплауга үзләреннән зур өлеш кертәләр. Безнең җирлектән бүгенге көндә 9 мобилизованный, 2 контрактник. Егетләрнең исән-сау туган ягыбызга әйләнеп кайтуларын көтеп калабыз. Шулпан Амири, Раилә Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Факил Сафинның иҗат кичәсе узды. Әдипнең 70 еллык юбилееннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Факил Сафин язмышы иҗаты әнә шушы сәхнәдә әйтерсеңләр тоташ бер җыр булып җырланды. Син җырлар язуың әрмен уңашы күмен ишетмәгән, бүген ишеттем. Кичә барышында Факил Сафинның 70 төрле һөнәр иясе булуы да бары тик космонавт һөнәрен генә үзләштермәй калганлыгы ачыкланды. Зыян юк, галәм киңлекләре аның иҗатында. Кичәнең исеме дә бит «Минем жанда галәм яши» дип атала. Минем максат бер генә халкыма хезмәт итү, кешеләргә хезмәт итү, мөмкин хәтта игелек кылу кешеләргә. Илһам, көч, дәрт аласын.
Кичә буе сәхнә түрендә балалар чыгыш ясавы юкка түгел. Факил Сафин Көмеш кыңгырау газетасының беренче мөхәррире балалар өчен бик күп шигырьләр, җырлар иҗат иткән. Мин сөйләшсәм, син сөйләшсәң, без сөйләшсәк. Берсеннән-берсе уздырып шигырь сөйләүче әлеге кызлар аның үз аныклары. Монысы инде дәүәтигә иң кадерле бүләк. Рәсми бүләкләрдә тапшырылды ул кичәдә юбилярга. Сезгә бик күп җирләрдә эшләргә туры килде. Кайда гына эшләсәгез дә, укучыларыгыз һәм хезмәттәшләрегез арасында хөрмәт яуладыгыз. Татарстан мәдәният министры Ирада Әюпованың рәхмәт хатын Дамир Натфуллин, Татарстан мәгариф министрлыгының педагог остаз күкрәк билгесен Илгиз Халиков тапшырды. Факил Сафин Бөтендөнья татар конгрессының Ярчаллы шәһәре җирле оешмасы җитәкчесе. Бөтендөнья татар конгрессының Татарстандагы барлык җирле оешма җитәкчеләре дә алар монда биредә сезне котларга килделәр. Кичәне әзерләүгә Чаллының татар театры зур өлеш керткән. Театр артистлары Саташып аткан таң роман трилогиясеннән сәхнәләштерелгән үзеген күрсәтте. Шул арада дошман ясап монда китереп ташладылармы? Без Факил Сафинның менә шушы юбилей уңае белән әзерләнгән кичәгә бик зур күләмдә генә күргәзмә алып килдек. Язучылар берлегенең Әлмәт зонасында да зур эшләр башкаруы, гаммәви чараларда әйдәп баручы мөхәррир булуын исәпкә алып, Татнефть, КамАЗ, Татмедиа, Чаллы икмәге акционерлык җәмгыяте вәкилләре, Тукай, Минзәлә районы, Түбән Кама шәһәре җитәкчелеге дә Факил Сафинның шатлыгын уртаклашты. Сәхнә тутырып котларга чыккан иң күп делегация әлбәттә якташлары мөслимлеләр. Факил абый бүгенге көндә ул безнең мөслимебезнең почетлы гражданины. Факил абыйның сурәте мөслимнең уртасында булган Тукай скверында, Тукай премиялар лауреатлары язучылары арасында. Җәмәгать эшлеклесе Фәнир Галимов достын котларга Башкортстаннан махсус килгән. Бер үзе генә түгел, Фән Вәлиәхмәтов белән. Факил Сафинга бийеклек шире кагылмый ди якташы шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Аңа бийеклек шире йыкмады. Юкса бит аның башкарган эшләре бихисап. Ул бик талантлы кеше. Ул композитор да, ул җырчы булырлык кеше дә менә дигән җырчы булырлыкта. Җыр кебек авылган әдәби кичә җыр белән тамамланды. Факил Сафин кебек туган тел сагында торучылар барында яшибез әле, җырлап яшибез. Мөршидә Җиһан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары. Язның иң күркәм бәйрәм алдыннан Сөембикә журналы, Казан Оргсинтез, Татмедиа акционерлык җәмгыяте, Россия почтасы белән берлектә 8 мартка күңел җылысын кушып исемле бушлай акция уздыра. Казан шәһәренең барлык почта бүлекләрендә сезне марка ябыштырган эксклюзив бәйрәм тәбрикләмәләре көтә. Казанда яшәүчеләр почта бүлекчәсенә килеп, Россиянең теләсә кайсы почмагына бушлай 8 март открыткасы җибәрә ала. Бары тик адресны һәм котлау текстын гына язарга кирәк. Бу мөмкинлек 27 февральдән башланып китте. Тәбрикләмәләр саны шикле. Biz быел Казанда яшәүче кешеләргә Татарстанның, Россиянең һәр почмагына бу открыткаларны җибәрергә мөмкинлек бирдек. Иң мөһиме бу открыткалар бушлай. Кеше почта бүлекчәсенә килә, адресны тутыра, теләкләрен яза һәм җибәрә. Сәлам хатымны, әниемә үземнең кадерле. Якынлашып килүче хәзер бит инде 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме көтелә. Как раз менә Сөембикә журналы шундый зур масштабный акция үткәрә икән безнең. Шул акциядә катнашырга дип именно обед вакытын сезгә сарыф итәргә булдык. Открыткалар бик матур, бик уңайлы. Бернинди дә конвертка да саласы, шундый җайлы гына итеп эшләнгән барсы да. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.